Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 26 декабрь җомга көне. Әнкарада 14 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшырубызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Шри-Ланканың Төркиядәге тулы вәкаләтле илчесе Нилука Кадургамова үлемгә китергән су басу һәм җир шуышуы фәлакәтләреннән соң Әнкара җитәкчелеге күрсәткән ярдәмнәрне мактады. Ике илнең бик көчле мөнәсәбәтләре булган яхшы дуслар булуын җиткерде. Илче Дитвах циклонының 1,7 миллион тирәсе кешегә тәэсир итүен һәм 600дән артык үлемгә китерүен белдереп, ТИКА Төркия хезмәттәшлек һәм координация агентлыгы рәислеге арадашчылыгы белән ашыгыч ярдәм ирештерүен әйтте. Тупарлану һәм кабат төзекләндерү барышының дәвам итүен ачыклаган илче эшчәнлекләр барган саен Төркия тәэмин итәчәк озын мөддәтле ярдәмнәрне бәяләүләрендә җиткерде. Израильнең саклану министры Исраэль Кац иленең Газидан китмәячәген әйтеп, камау астындагы төбәк тирәсендә киңкырлы буфер төбәк барлыкка китерергә сүз бирде. Бер конференцияда чыгыш ясаган Кац Израильнең де-факто мөстәкыйльлек булдырачагын һәм Газиның төньягында нахал иминлек бүлекчәләренә рөхсәт бирәчәген белдерде. Бу тотышның Вашингтон җитәкчелеге белән мөнәсәбәтләрне киеренке хәлгә китерә алуы турындагы кисәтүләргә карамастан, министр Кац Газины яу астындагы Ярданның көнбатыш үзәнлеге сәясәтенә охшатты. Хукук төркеме Ал-Байдар хисабына күрә Израиль бистәләрендә яшәүчеләр Ярданның көнбатыш үзәнлегендә Наблус янында талап алынган Фәлестин җирләрендә канунсыз төзелгән бер иминлек бүлекчәсен киңәйтте һәм фәлестинләрнең якынча 150 зәйтүн агачын кисте. Хукук төркеме Каркафа тауында җыелма өйләрнең артуын һәм бу адымның тагын да күп җирне яулауны максат итүен белдерде. Берләшкән Милләтләр оешмасы канунсыз килеп урнашкан яһүд һөҗүмнәренең соңгы 20 ел эчендә иң югары дәрәҗәдә булуын, кырыслык һәм җир талауларының 2023 елның октябрендә башланган сугыштан соң тизлек белән артуын ассызыклый. Америка Кушма Штатлары илбашы Дональд Трамп Раштуа алдын оппозициядагы демократларга һөҗүм өчен кулланды. Раштуа уңаеннан ясаган юлламасында аларны радикаль сулчы әхлаксызлар дип атады. Трамп Truth Social платформасында булай дип язды: "Илебезне юкка чыгару өчен кулларыннан килгәнне башкаручы радикаль сулчы әхлаксызларны да кертеп һәркемне Раштуа белән котлыйм." Юлламасында илбашы инфляциянең бетүе һәм түбән җинаятьчелек дәрәҗәсе белән мактанды. Бу белдерүләр яңа мәгълүматлар көчле үсеш, ләкин югары инфляциягә ишарәли торган һәм демократлар Джеффри Эпштейн тикшерүен тәнкыйтьли башлаган вакытта яңгырый. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Кытайның гаиләдә бер бала сәясәтенең элеккеге кыручыларыннан берсенең үлеме интернетта мактау урынына ачу дулкынын тудырды. Чөнки Кытай социаль медиа кулланучылары мәҗбүри бала төшерү һәм бала табу юлларын бетерү травмасын кабат искә төшерде. Дәүләт матбугат чаралары Пен Пейюнне сайланган лидер дип атый, тәнкыйтьчеләр исә ул туа алмаган балаларның гадаләт көтүен язды. Бу кырыс реакция Кытай халкы 3нче ел рәттән кимү сәбәпле эшче көченең кимүе һәм җәмгыятьнең картаюы турында борчылу көчәйгән вакытта яңгырады. Фәлестинле кинорежиссер Мөхәммәд Бәкри вафат булган. 72 яшендә якты дөньядан киткән Бәкри «Дженин» фильмын төшергән иде. Фәлестинле актер һәм кинорежиссер Мөхәммәд Бәкри 72 яшендә күзләрен мәңгелеккә йомды. Аның танылган документаль фильмы «Дженин» 2002 елда төшерелде. Анда яу астындагы Ярданның көнбатыш үзәнлегендә урнашкан Дженин качаклар лагере аңлатыла. Хастаханә сүчесе Гал Заид чәршәмбе көнне АФП агентлыгына белдерү ясап булай диде. Мөхәммәд Бәкри бүген Израиль төньягында урнашкан Нахария шәһәрендәге Джелилә медицина үзәгендә вафат булды. Бәкринең гаиләсе аның йөрәк һәм үпкәдәге авырулар аркасында якты дөньядан китүен әйтте. 1953 елда Джелиләдә мөселман гаиләдә туган режиссер Фәлестинле Израиль ватандашы иде.
1980 елларда төшерелгән «Диварлар артында» исемле фильмда Израиль төрмәсендә утыручы Фәлестинле тоткынны уйнады ул. Актерның халыкара даны Ярданның көнбатыш үзәнлегендәге Дженин качаклар лагерында Израиль башкарган сугыш җинаятьләрен аңлатучы Дженин фильмы белән тагын да артты. Израиль югары мәхкәмәсе 2022 елда яла ягу нигезнәмәсе белән фильмны күрсәтүне тыйды. 6 баласы булган Бекри Израильдәге фәлестинләрнең вазгыятенә игътибарны җәлеп итүче шактый документаль фильм төшерде. Гарәп Израиль радиостанциясе Эль-Шамс социаль медиадагы аккаунтында түбәндәгечә язды: театрдагы беренче көннәреннән башлап сәнгать аның өчен күңел ачу түгел, аңлату һәм диалог чарасы булды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Гасырлар элек Истанбул урамнарында бер ир кеше кычкырып йөрийде. Рахат-и җан, сихатул эбдан. Җан өчен тынычлык, тән өчен сәламәтлек. Капитан Кук Тын океаны сәяхәтенә 18 килограмм салеп запасы белән чыкты. Ул Лондон урамнарында сатылды. Орхидея тамырларына ясалган, борынгы Римнан бүгенге көнгә хәтле барып җиткән шушы тылсымлы ичемлекнең тарихы сезне кызыксындырамы? Салеп Госманлыдан бүгенге көнгә кадәрге кыш әкияте. Башлыйбыз. Исәмсез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген без сезне Басур бугазының салкын кыш көненә, томанлы тәрәзәләр артына һәм гасырлар буена барып тотышкан тәм ләззәт сәяхәтенә алып барабыз. Минем бала чагымда кышын паромга утырганда башымны бер генә сорау биләп ала иде. Паром чайкалып торганда, шәйдән күтәрелгән пар һаваны тутырганда, мин тигезлегемне югалту рискына карамастан, ныклы адымнар белән ризык буфетына барып, долкынланып, салеп бармы дип сорар идем. Акчар лакларга семет кисәкләрен ыргыту җәйге ләззәт ул. Әмма томанны, юеш, бәлки дә кар белән тулы бугаз манзарасын җылы тәрәзәдән караган чакта эчелгән кайнар салеп, кышның онытылмаслык ләззәте шушы була инде. Тарих кайвакыт гасырлар, хәтта 1000 еллар белән үлчәнгән Истанбулда, Анадолу җирләрендә үстерелгән орхидеяларның тамырыннан ваклап ясалган шушы кайнар, татлы, сөтле Госманлы ичемлегенең тарихы борынгы Рим җырларына кадәр барып тоташа. Ул чакларда Сатирион һәм Приапискус дип аталган. Хәзер күзләрегезне йомыгыз һәм үзегезне гасырлар әвәлгесендә Әмин өненең тар, ташлы урамнарыннан баругызны күз алдына китерегез. Ике якта да агачтан эшләнгән Госманлы утарлары һәм бер ир кеше көйләп кычкыра. Рахат-и җан, сихатул эбдан, талиме нифаис. Бу сүзләрнең мәгънәсе шушы рәвешле: җан өчен юаныч, тән өчен сәламәтлек, ләззәтле тәҗрибә. Гасырлар элек килгән тылсым кебек. Фридрих Унгер 1838 елда шушы салеп сатучыларын бөтен нечкәлекләре белән сурәтләгән. Алар таң атуга ук пәйда булалар иде, чөнки түбән катлам кешеләре бу ичемлекне еш кына иртәнге ашта эчә иде. Салепне
кайнар тоту өчен алар ике төпле калай чүлмәктә күмерләр йөртәләр иде. Алар билләрдә киң күн билбау һәм тар ярым ай формасындагы агач савыт кияләр. Анда алар касәләр һәм имбир порошогы салынган банка салалар. Урам сатучылары Госманны мәдәниятенең мөһим өлеше иде. Хәтта Госманны падишаһлары качагында кыяфәтен алмаштырып базарга бара, алардан сатып ала һәм гаделлек бармы юкмы икәнлеген тикшерәләр иде. Бәяләрен гаделсез рәвештә арттыручы, эшләнмәсен ким итеп үлчәп бирүче яки башка кагыйдә бозучы җаваплылыкка тартыла иде. Мәшһүр Госманны сәяхәтчесе Әүлия Чәләбинең 1638 елдагы язмаларына күрә, бары тик Истанбулда гына да хәтта 200 күчмә салеп сатучысы булган. Ләкин аның популярлыгы Госманны шекләреннән еракка да таралган була. Капитан Джеймс Кук 1768 елдагы Тын океаны сәяхәтенә чыгар алдыннан көймәсенә нәкъ 18 килограмм салеп порошогын йөкләп куя. Зәңгеләне давылауда нәтиҗәле булуын уйлый. Инглизләр салоп яисә салуп дип атыйлар иде бу ичемлекне. 17 һәм 18 гасырларда сатыла иде. Фақат 19 гасырда кахваның килүе белән аның популярлыгы кимеде. Салеп нигә бу кадәр яратыла иде соң? Ул тынычландыручы гына түгел, сәламәтлек өчен дә файдалы була. Көнбатышта Авиценна дип беленгән 11 гасырның танылган ислам философы һәм табибы Ибн Сина Тибның кануны, ягъни медицина законы исемле китабында салепның иммунитетны ныгытучы, аппетитны арттыручы булуын, хәтта йөрәк авыруларын дәвалауда нәтиҗәле булуын язган иде. Бу әсәр Урта гасырдагы Европада Ренессанс яңарыш чорына кадәр тиб медицина укуларында төп дәреслек буларак укытылган. Кызыклы факт. 1931 елда Төркиядәге орта мәктәп һәм лицей укучыларына сәламәтлек өчен 2 грамм салеп бирелүе хөкүмәт тарафыннан мәҗбүри ителгән иде. 1970 елларга кадәр салеп даруханәләрдә дә сатылырга дәвам итте. Салеп тәм-томларда, шулай ук тозлы ризыкларда һәм аш-су бүлмәсеннән тыш урыннарда кулланыла. Бүгенге көндә салеп каймаклы тоңдырманың төп ингредиенты. Ул тоңдырмага үзенчәлекле излеклелек бирә, тоңдыру вакытын узайта һәм каймаклы тәм бирә. Ул хәтта 16 гасырдан калган күгәрчен пешү рецептында да кулланылган. Ризыклардан тыш исә әбрү сәнгатендә бәйләүче матдә буларак кулланыла. Салеп урам ичемлегенә түгел иде. Ул еш кына өйдәге кунаклар өчен дә әзерләнә иде. Кичләрен көтелмәгән кунак килсә, җигенчә ризыклар, яңа җиләк-җимеш һәм чекләүләр белән бергә бирелгән. Османда императорлыгында бу ичемлек шулай ук күзләрне һәм авызны сөендерер өчен салеплек дип аталган бизәкле фарфор, көмеш һәм бакыр касәләр ясауга илһамландырган. Һәрберсе уеп ясалган детальләр һәм нәфис осталык белән тулы. Зәгъфран кебек кыйммәт булса да, бу Госманны тәм-томын әзерләү өчен бик аз күләмдә генә чын салеп кирәк. Әгәр дә сезнең бүген чын, хакыйкый салеп табасыгыз килсә, үләннәр белгеченә яки Мысыр сәүдә үзәгендә тәмләткеч кибетләренә барыгыз. Ләкин сак булыгыз, чын, хакыйкый салеп теләвегезне әйтегез. Базарларда сатылган ясалма тәмләткечле кукуруз крахмалы катнашмалары сезгә чын салеп тәҗрибәсен бирә алмый. Бүгенге көндә
Көйлі салеп сатушыларының шықры қышқырулары болмаса да, Истанбулның тығыз урамдарында көшмә сатушылар әлі де бұл ішімлікні саты. Салеп әлі қаман Түркия күрәмінде қыш фасылының яратылған ғырыф ғадеті. Кафеде отырсағызды, паромда Босфор аша өтсәгізді, шәрінің моңсу көк yüzündən ләззәтләнігіз. Октябрь ахырынан мартқа хәтле салеп keyfin yaşay olasız. İde salepni nechik yosarga bulasın. Bu bik gadi. 400 ml tolu maylı süt, 3 gram şin salep paraşığı hem 3 şey kaşığı şeker alığız. Salqın sütni salep paraşığın hem şeker qımın kastrülde yaxşılap bulğatığız. Ortaşa sürünki otqa qoyığız hem daimi bulğatıp durığız. Qaynap шыға башлағанчы һәм консистенциясы сыйык пудингка ошағанчы пешерегез. Шынаякларга салыгыз һәм өстенә вакланган дарчин яки имбир яисә икесен дә сибегез. Лекеге кебек шекер урынына бал яки пекмәс дошап кулланырга мөмкин. Теләсәгез, роза суын да өстәргә мөмкин. Тәмле булсын. Türkiye'nin geografik türkelgen işlenmeleri. Türkiye'nin Egey төбәгендәге иң зур шәһәре булган Измирның Бергама илчәсе борынгы заманнарга барып тоташучы тарихы белән билгеле. 3000 елдан артык күп цивилизацияларга шаһит булган Бергамада киләм җитештерү тарихы да бик борынгыга барып тоташа. Бергаманың кулдан эшләнгән киләмнәре Бергама җирле муниципалитеты гаризасы белән 1996 елда Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре исемлегенә кертелә. Келәмне стар дип аталган җайланмада тукыйлар. Келәм җитештерүдә эрләгән сарык йонын үсемлек тамырларыннан әзерләнгән буяу белән буйлар. Шул рәвешле Бергама келәмнәре җете төсләрен һәм ялтырауларын озак вакытка саклап калалар. Келәмнәрнең махсус тиен техникасы белән тукылуы ныклык ягыннан да аерым үзенчәлеккә ия. Бергама келәмнәре 4 төбәккә бүленә: Якчебедер, Карада, Коза һәм Юнта. Кул белән тукылган Бергама келәмнәренә 16 гасырдан 19 гасырга кадәр илдә генә түгел, чит илләрдә дә зур ихтыяҗ була. Бигрәк тә Европада асыл гаиләләр һәм коллекционерлар бу келәмнәргә зур кызыксыну күрсәтәләр. Türkiye'nin geografik türkelgen işlenmeleri. Мақтарам тыңлаучылар, Түркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Яршан, интернет һәм кесе телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 килогерц эшлегендә. Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән
3w.trtdinne.com интернет адресы оша һәм кесе телефоннарының TRT Dinne кушымтасы оша. Вот Вест радио каналынан тыңлыйлансыз. Ташларыбыз турында уй фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән PK33 Яне Шакир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.